Күннең хәерле сәгатендә сез Татарстанның төп җиде яңалыгын карыйсыз. Узган атнада ниләр булганын хәзер сөйләрбез. Киттек. Татарстанда 15 июльдән коронавирус инфекциясе таралышын булдырмау өчен кертелгән чикләүләрне йомшартуның яңа дулкыны башланды. Хәзер сәүдә үзәкләрендә дә тормыш җанланды, банкетлар үткәрү берникадәр чикләүләр булса да рөхсәт ителде. Кафе һәм рестораннар да кунакларны кабул итә ала. Ачык һавадагы аттракционнар һәм зоопарклар ачылды. Әлбәттә, буларның барысына да инде әйтелгәнчә чикләүләр бар, әмма бизнес ниһаять бер сулыш ала алды. Дөрес, кинотеатрлар, балалар майданчыклары, күңел ачу үзәкләре эше әле башланмады. Масса күләм чаралар да үткәрелергә тиеш түгел. Шул исәптән парклар һәм скверларда да. 22 яшьлек танылган җырчы Гөлназ Асаева шимбә көнне Казан артисты Вилдан Вилли Шәмсетдинов белән никах укыттылар. Уфаның Ләлә Тюльпан мәчете каршында төшкән фотоны Гөлназ үзенең Инстаграмында урнаштырган. Дөрес, җырчыга язылучыларның бер өлеше парның язмышларын бәйләүләренә артык ышанып та бетмәде кебек. Комментарийләрдә дә мәчет янындагы фотоны бары тик костюмны рекламалау өчен төшерелгән булуы турында фикерләр әйтелде. Шунысын да әйтергә кирәк, моннан берничә ел элек Асаева белән Элвин Грей арасындагы мәхәббәт турында да сүзләр булды. Вилданов нәкъ менә Элвин Грей лейбл артисты булып санала. Димәк, Юлия Акшин йөрәкләренә кавыштыра булып чыга. Татарстанны шаулаткан тоткарлау. Республиканың экология һәм табигый байлыклар министрлыгының элеккеге җитәкчесе һәм Буа районының экс-башлыгы Әгъләм Садретдиновны кулга алдылар. Аннан 2003 елда ир кешене үтерергә әмер бирүендә шикләнәләр. Тикшерүчеләр версиясе буенча Татарстан Республикасының элеккеге экология министры үзенә ул чакта комачаулаган активист һәм бизнесмен Рәшит Садыйковны квартал җинаятьчел төркеменә үтерергә заказ биргән. Соңгылары исә 180 мең сумга ир кешене Буада, йорты ишек төбендә үк атып үтерә. Суд Садретдиновны 29 сентябрьгә кадәр кулга алган. 2012 елда аңа карата вазифаларын арттырып эш итүдә гаепләп, эш ачылган иде инде. Әмма ул чакта ул хокук бозуның вакыты чыгу сәбәпле җаваплылыктан котылып кала алды. Узган атнада күңелсез яңалык та булды. Татар шагыйрәсе Лилия Тимергалиеваның улы Салават вафат булган. Кайгылы хәбәрне Лилия үзенең Инстаграмдагы аккаунтында улы кабереннән фото куеп хәбәр иткән. Сурәттән аңлашылганча, бала әле 2 июньдә үк вафат булган, үлем сәбәбе билгесез. Салават табибларның күп санлы кисәтүләренә дә карамастан 2020 елның 13 маенда дөньяга килә. Ханымның җитди авыруына да карамастан, бала таба алу табиблар мөгъҗиза дип атады. Без дә Лилияның авыр кайгысын уртаклашабыз. Күп еллар дәвамында сәхнәдә күренмәгән Ленар Сәйфиев кабат кайтты һәм үзенең иҗатын җанландыруын ул хәзер инде социаль челтәрләрдә дә таралган «Әниемә» җыры белән билгеләде. Кадерле дусларым, күп санлы тамашачылар соравы буенча мин кабаттан яңа сулыш белән сезнең өчен ди җырчы. Шәп Ленар, синең кайтуыңа без шиксез шатбыз. Бераздан безгә үзеңнең нигә югалып торуыңны да сөйләрсең дип ышанып калабыз. Атна уртасында билгеле булганча, бер юлы берничә артист Татарстан Республикасы дәүләт бүләкләрен алды. Дәүләт филармониясе солисты Чулпан Йосыпова, артист һәм җырчы Илсур Мортазин Татарстанның атказанган артистлары булды. Шагыйрә Ләйлә Дәүләтова исә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе исеме бирелде. Әлеге дәрәҗәле исемнәр алу белән артистларны без дә котлыйбыз һәм киләчәктә дә иҗади уңышлар теләп калабыз. 15 июльдә Россиядә музыкаль стриминг сервис Spotify эшли башлады. Бер вакытта Spotify тагын 12 илдә дә эшләтеп җибәрелде. Дөньядагы иң популяр музыкаль сервисның Россиядә кушылуы берничә уңышсыз омтылыштан соң гына мөмкин булды. Швед сервисының үзенчәлеге аның аша музыканы түләүле рәвештә генә түгел, берникадәр чикләүләр белән булса да, түләүсез дә тыңлап була. Хәзер россиялеләр уйга чумган, әллә үзебезнең Яндекс Музыка белән ВКдагы көйләрне тыңларгамы, әллә Apple белән Google кебек гигантларның сервисларыннан файдаланыргамы, әллә инде швед сервисын сайларгамы. Соңгысы сүз уңаеннан яшьләр арасында зур популярлык яулады. Spotify'да татарча җырлар да бар хәтта, иң мөһиме уфтанма җыры Элвин Грей башкаруында гына яңгырый анда. Салават треклары арасында бу җыр юк. Бәхәс шуның белән туктады микән? Узган атнаны билгеләгән төп яңалыклар шушылар иде. Мин киттем, минем анда банкетым башлана. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.